Хайырлы иртә, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанда җинаятьчелек кими, әмма юл транспорт һәлакәтләре арта. Эчке эшләр министрлыгы коллегиясе утырышы йомгаклары. Казанда гольф уены чемпионнары үсеп чыгарма. Башкалабызда гольф академиясын төзү дәвам итә. Гаилә мәчетендә ышаныч телефоны Бөтен Россия проекты тормышка ашырыла башлады. Соңгы 4 елда Татарстанда җинаятьчелек кимүгә таба бара. Үтерүләргә бәйле җинаятьләрнең 98% ачылган. Бу соңгы 3 елга якын вакыт эчендә иң югары күрсәткеч. Республика Эчке эшләр министрлыгының йомгаклау коллегиясендә 2021 ел нәтиҗәләре буенча шундый мәгълүматлар китерелде. Әмма цифрлы технологияләр һәм кибермошенниклык белән бәйле җинаятьләр саны арта бара. Бу проблеманы хәл итү өчен Рөстәм Миңнеханов хезмәткәрләрнең һөнәри осталыгын арттырырга, җинаятьчелеккә каршы көрәштә югары технологияле чараларны үзләштерергә өндәде. Эчке эшләр министрлыгында кадрларга кытлык мәсьәләсе дә борчый. Конкрет карарлар кабул итәргә, шул исәптән хезмәт хакын арттырырга кирәк дип белдерде президент һәм депутатларга тиешле инициатива белән чыгыш ясарга тәкъдим итте. Тагын бер мөһим проблема юллардагы аварияләр. Гыйнвар ае нәтиҗәләре җитди борчу тудыра. Татарстанда үлемгә китергән юл транспорт һәлакәтләре саны арткан. Мы уже не только в желтой, красной зоне. Я не пытаюсь кого-то обвинить, но может и истечение обстоятельств, но как бы ни было, это общая наша работа. Мы все должны быть заинтересованы, и министерство, ведомства, и координирующая роль, конечно, ГИБДД. Также активно надо привлекать общественные организации, которая связана с деятельностью по обеспечению безопасности, и наши СМИ. Казан яшүсмерләрнең Олимпия уеннарын кабул итәргә әзер. Бу хакта брифингта Татарстан спорт министры Владимир Леонов хәбәр итте. Министр сүзләренчә, Казанга күп кенә халыкара турнирлар үткәрүне ышанып тапшыралар. Әмма ел ахырына кадәр Россиядә зур ярышларны уздыру буенча чикләүләр бар. Шуңа да карамастан, быел республикада 162 спорт чарасы, шул исәптән волейбол буенча дөнья чемпионаты, суга сикерү, синхронлы йөзү, дзюдо буенча дөнья кубогы этабы уза. Министр Олимпия уеннарында безнең республикада onun яклаучы спортчыларны хуплады. Исегезгә төшерәбез, Виктор Уайлд ярышларда чираттагы бронза медальне яулады. Гольф уены чемпионнарын Татарстанда әзерли башлыйлар. Быел Казан янында гольф академиясе барлыкка килә. Яңа үзәк корыла торган мәйданда пресс-турны спорт министры үзе үткәрде. Бу уенга кайда өйрәнергә һәм үзәк кайчан ачылырга мөмкин? Бу хакта киләсе репортажда. Идел елгасы яры буенда 82 гектарда гольф уеннары өчен кирәкле төрле табигый ландшафтлар сайлап алынган. Булар барысы да балалар, яшүсмерләр гольф академиясе урнашачак яңа спорт комплексы территориясы. Для одаренных. Монда сәләтле балаларга гольф уйнау өчен барысы да бушлай булачак. Без монда яшүсмерләр өчен әзерлек системасын булдырабыз. Ул киләчәктә югары казанышларга ирешү мөмкинлеген бирер дип уйлыйбыз. Биредә ел әйләнәсенә шөгыльләнү мөмкин була. 500 квадрат метр мәйданда төп бина төзелгән. Хәзер биредә буяу, бизәү эшләре бара, плитәләр китерелгән. План буенча монда тренажер залы, теория, киенү чишенү бүлмәләре, кибет һәм кафе була. Гольф уены өчен илдә шартлар юк диярлек, ә монда барысы да була. Җәй көне уен мәйданчыклары эшли башлар дип көтелә. Барлык спорт уен кораллары белән җиһазландырыла. Остаханәдә булырга тиеш. Техника яңа салына торган гаражда сакланырга тиеш. Уен мәйданчыгын төрле 40 трактор һәм җайланма карап торыр дип планлаштырыла. Большое внимание надо уделять тоже и Кырда эшләячәк хезмәткәрләр составына да зур игътибар бирергә кирәк. Аларга да бик күп нәрсә бәйле булачак бит. Моңа зур игътибар бирелә. Чит ил белгечләрен чакыру планлаштырыла. Беренче этапта алар базаны булдырып, эшне башлап җибәрергә булышалар. Әлегә спорт комплексы шәхси инвестор акчасына төзелә. Бу җәйдә һәркем гольф уйный ала. Аның бәясе күпме булыр, әлегә билгеле түгел. Тик министрлыкта әлеге спорт төрен халыкка популяр итү өчен барысын да эшләргә тырыштылар. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.
Казандагы 7-нче хастахана территориясендә ковидтан прививка ясату буенча мобиль пункт кабат эшли башлады. Дәүләт учреждениесенең рәсми аккаунтыннан хәбәр итүләренчә, кешеләргә уңайлы булсын өчен утыргычлары булган җылтылган шатырлар урнаштырылган. Прививканы алдан чиратка язылмыйча да ясатырга мөмкин. Татарстанда әлегә ковид шикләүләрен гамәлдән чыгарырга җыенмыйлар. Бу хакта Инстаграмда турыдан-туры эфир барышында республика вице-премьеры ковидка каршы көрәш буенча республика штабы җитәкчесе Ләйлә Фазлыева хәбәр итте. Турыдан-туры эфир барышында антитенчикләр буенча QR-кодларны кайчан бирә башлыйлар, укучылар дистанцион укуга китәрме дигән сораулар да бирделәр. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Пандемия башланганнан бирле бер көндә яңа рекорд. 1000 ярымнан артык авыру теркәлгән. 444 кеше хастаханәгә салынган. Турдан-туры эфир барышында билгеләп ителгәнчә, медицина хезмәткәрләре авырлы хатын-кызларны, хроник авырлы өлкәннәрне үз контрольләренә алган. Вакцинация темплары яхшы, әмма шикләүләр бетерү турында сөйләргә иртәрәк. Шуңа күрә битлекләр, антисептиклар һәм QR-кодны тикшерү гамәлдән чыгарылмый. Те, кто трепетно относится к своему здоровью и здоровью близких. Шикләүләр бетерелгәч тә үзеңнең якыннарыңның сәламәтлегенә игътибарлы булырга кирәк. Гадәттә яз көнне кискен вирус авырулары көчәйгән вакытта битлек режимы саклана. Февральдә дә авырулар чигенми әле. Шуңа күрә шикләүләр бетерелә калса да битлек режимы сакланырга тиеш. Республикада грипп, кискен вирус авырулары сәбәпле Актаныш, Минзәлә һәм Тукай районнарында 3 мәктәп тулысынча ябылган. Һәр мәктәптә укучылар көн саен иртәнге тикшерү уза. Сыйныфларда авыручылар 20%-тан артык булса, дистанцион укуга күчәләр. Шимбә көнне мәктәпләрдә сафхуада чаралар үткәрергә тәкъдим ителде. Шулай ук 6 февральдән үз көченә кергән яңа чаралар турында да фикер алыштылар. Коронавирус белән авыручыларның больничный кагазларын кабат тест ясамыйча ябалар. Хәзер поликлиникалардагы киеренкелекне исәпкә алып, авыруның беренче билгеләре буенча 122 номерлы кайнар линия телефонына яки дистанцион консультациягә, больничныйны рәсмиләштерү өчен яшәү урыны буенча поликлиникага мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Роспотребнадзор белгечләре шулай ук лаборатор тикшерүләрне медицина учреждениеләрендә узарга киңәш итә. Фәнис Мөхәммәтов, Илмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары. Казанда яшәүчеләр күп катлы йорт түбәләрендәге кардан һәм боз сөңгеләреннән зарлана. Коммуналь хезмәтләр күрсәтүче оешмалар карны җыештыру өчен эшчеләр җитешмәвен белдерә. Тикшерүчеләр штрафлар салу белән куркыта. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Бу йорттагы берәр метрга сузылган боз сөңгеләре үзе баручыларында өркетә. Мы сейчас обходили, потому что опасненько, мало ли, если все это упадет. Ладно, мы-то можем отскочить, а с коляской тяжелее это сделать. Мөштәри урамындагы йорт түбәсе буена куркыныч гирляндалар асылынып тора. Кайбер урыннарда алар хәтта өске каттагы тәрәзләрне дә каплый. Астан йөреп үтүе куркыныч. Һава температурасының төшүе сәбәпле йорт түбәләрендә бозлар барлыкка килде. Мондый куркыныч гирляндаларны хәзер бөтен шәһәрдә күрергә мөмкин. Түбәләрдән автомобильләр парковкадагы машиналар өстенә кар төшү очраклары да бар. Шуңа күрә парковка урынын сайлаганда аеруча игътибарлы булырга кирәк. Казандагы менә бу ишек алдында боз сөңгеләре балконнарны каплаган. Крыша была убрана только вот с той стороны, со стороны подъездов. Со стороны двора вот эти сосульки не убираются. То есть у нас была неприятная история несколько лет назад, когда сосулька грохнулась на балкон. Ну, в частности, мой балкон пострадал. Йорт түбәләрендәге карны махсус өйрәтелгән кешеләр җыештыра. Альпинистларның графигы киеренке. Бер бригада гына да көнгә 10 йорт түбәсен җыештыра. Гаризалар берничә тапкырга күбрәк. Здесь сбивай! Давай! Если 2-3... 2-3 катлы йорт түбәләреннән карны җыештыру җиңелрәк, ә 5 катлы йортларда эш авыррак. Җыештыручылар арый. Минем бригадада 25 кеше бар. Без аларны 4-5 бригадага бөләбез. Бик кирен кешеләр. Түбәдән карны төшереп өлгермәгән йорт тирәләрен кызыл тасма белән әйләндереп алалар. Таләпләр шундый, тик бар җирдә дә моны контрольдә тотмыйлар. Йорт янына ук парковкага машиналарын калдыручылар да байтак. Шуңа бу эш тоткарлана. Әгәр балкон өстеннән боз сөңгеләре асылынып торса, аны фатир хуҗалары җыештырырга тиеш. Моны рейд вакытында административ-техник инспекция күзәтә. В текущем году составлено и направлено в административ... Быел кышын Казанда 88 йорт түбәсен кардан вакытында җыештырмаган өчен административ хокук бозулар турында беркетмәләр төзелде. Шикаятлар белән торак коммуналь хуҗалыгы комитетына да мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Кар җыештырылмаса, юридик затлар өчен 500 сумга кадәр, вазифаи затлар өчен 30 мең сумга кадәр штраф салына. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.
Хәүеф-хәтәр яки көтелмәгән хәл булса, зурдан кубып сөйлибез. Андый хакта барып җитүдән саклый торган гамәлләр дә бар. Башкалабызның гаилә мәчетендә ышаныч телефоны Бөтен Россия проекты эшли башлады. Бу хакта тулырак Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Узган ел Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан мөфтияте тарафыннан изге аманат бәйгесе узды. Әлеге бәйгедә гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет номинациясе буенча гаилә мәчете грант отты. Шул мөмкинлекне кулланып, 2022 елдан гаилә мәчетендә ышаныч телефоны Бөтен Россия проекты тормышка ашырыла башлады. Бик күп кеше мәчеткә килә, хәзрәт гаиләбездә мәшәкатьләр чыкты, хатын тыңламый, ир тыңламый, балалар бар, таркыларга теләк юк, нишләргә дип, һәм шушы алар белән сөйләшеп, вагазлап, без менә гаилә дәресләрен алып бара идек, башка төрле юлларын эзли идек, ләкин шунарга дучар булдык, кайбер бар шундый әйбер кайсыны, мәсәлән, психолог янына килеп, мулла янына, хәзрәт янына килеп, күзенә карап сөйләп булмый. Һәм хәтта әнигә дә сөйләп булмый. Менә шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән ышаныч телефоны күптәнге мечта дип әйтик, аны булдырырга булдык. Гаилә мәчете каршында Әдәм һәм Хава гаиләне саклау үзәге 6 ел эшләп килә. Әйтүләренчә, әлеге үзәктә атнага 3 гаилә нәтиҗәле киңәш ала. Халкыбызда элек-электән нәсел нәсәбәсен барлап гаилә кыр дигән гыйбарә бар. Гаилә көрү һәм саклап калу үзәгенә дә шундый сораулар белән шалтыраталар. Менә минем улым шулай, кызым шулай иләндерәсе иде, кияүгә бирәсе иде, яки менә бу балалар белән мөнәсәбәт дип инде бит психологларны эзлиләр. Хәзерге психологларның бәяләре бик кыйммәт инде. Мәсәлән, бөтен кеше үзенә моны рөхсәт итәлми. Шуңа күрә инде мәчеткә мөрәҗәгать итәләр. Бүгенге сиккәндә бик күп аерылышулар. Иң беренче чиратта тырышабыз гаиләләрне саклап калырга. Зур шатлык, менә шушы юбилей кысаларында без ышаныч телефоны ачарга булдык. Алла Тәала бәрәкәтен бирсен, халкыбызга, гаиләләрне саклар өчен ярдәм итсен. Аноним ышаныч телефоны кая шалтыратып, кешеләр күңелендә булган авыр мәсьәләләрен күтәрергә, бушатырга ярдәм итә торган телефон, кая теле икән имам белән сөйләшә, теле икән психолог белән сөйләшә, һәм ул гомумән бушлай шалтыратыгыз. 14 февральдән әлеге мәчеттә гаилә дәресләре дип аталган вәгазь сөйләү курслары ачыла. Бүгенге көндә төзелеп килүче мәдрәсә проектын төгәлләп, киләчәктә кризис үзәге турында да уйлыйбыз дип белдерде хәзрәт. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры бинасында Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанова 12 гыйнварда үзенең күркәм юбилей уңаеннан сәхнәләштерелгән Матур Сити спектаклендә баш рольдә уйнаячак. Сәхнәләштерүче режиссер Ринат Әйюпов. Юбилей алды мәшәкатьләрен хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Сәхнәдә ул жан өргән образларны санап бетерерлек түгел. Соңгы елларда Габдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачы театрында барган нигез ташларында Гүзәлия, Туфан Миңнуллин, Сөннәтче бабайда Фәхрия, Гаяз Исхакый, Кәҗүл читектә Әби, Гаяз Исхакый әсәре буенча Рабит Батулланың Кичер мине әнкәй спектаклендә Миңзифа, Убырлы кышкы әкият Шамил Фәхретдинов, Бәдигә Галия Бану Мирхәйдәр Фәйзи, Нәгыш Бикә җиде кыз Нәкый Сәнбәт, тренер Акбарыс маҗаралары Хәбир Ибрахим, Серафима Семеновна, Казан ятиме, Фатима артист, Ркаил Зайдулла һәм башка бик күп рольләре белән сөендергән артист үзенең юбилее уңаеннан Матур Сити әсәрен яраткан тамашачыларына тәкъдим итәргә ашкына. Театрга кергә миңа инде дөресен әйткәндә бәләкәй чактан инде шул җырларга биргә яраттым. Шуны сизеп, күреп инде кырыйдагы укытучыларым, минем җыр ансамбле җитәкчем, сиңа театральныйга барырга кирәк дип киңәш иттеләр дә инде. Мин үзем дә шуңарга гел тартыла идем. Тартылгач инде әйтәм. Ну, кешеләр дөрес әйтәләрдер, миңа ошаган әйбер бу дип театральныйга килдем. Һәм дә ки менә 40 елдан артык театр өлкәсендә эшләп ятам.
Рәмзия Зирәк кызы Закирҗанова Татарстанның Азнакай районында 3 кыз балалы гаиләдә туган. Әтисе Зирәк Закирҗан улы, әнисе Гөлсинә Хәмидулла кызы. Казан театры укуханәсен тәмамлаган. Башлангыч елларда Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли. Шунда уйнаган елларында Рәмзия шибәр, шая, яшь кызлар рольләре белән тамашачы күңеленә кереп калган булса, бүген исә актрисаны Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында җитди хатын-кызлар, ак яулыклы әбиләр образларында күрә алабыз. Ул 3 дистәдән артык татарча телевизион нәфис фильмнарда төрле рольләр башкара. Рәмзия ханым актриса буларак, ул бернинди дә әйтик театр мәктәбе кыссаларына сыймый торган актриса. Ягъни ул үзенчә яши, аның аерым темпераменты. Аның дөньяны икенче күрү. Шуңа күрә кайбер вакытта режиссерлар аның белән эшләгән вакытта ниндидер теге уңайсызлык кичерәләр, чөнки ул гадәти булмаган актриса. Гадәти булмаган нәрсәдән әйтәм. Ул дөньяны башта үзенең логикасына буйсындыра. Һәм шул логиканы сәхнәдә кернәп кенә тормышка ашыра башлый. Шуның үстенә шул логиканы режиссерга теге нитеп куя, как эталон итеп куя. Ягъни бу шундый актриса, ул режиссер өчен, аның белән эшләгән режиссерлар, партнерлар өчен теге бик кызыклы, күп кырлы, шундый кызыклы шәхес. Рәмзия Зиряковна дип яратып әйтәбез бит әле без аңа. Без аны үз итеп кенә Зиряковна дип тә эндәшәбез. Бу инде үзенә күрә аны зурлау да булса, әйеме, күпмедер дәрәҗәдә. Шул вакытта ул аны үз итүдә безнең. Менә кушамат шикелле дә ул шунда Зиряковна дип шуңа якын итәбез. Ул үзе дә аңа бик риза, рәхәтләнеп елмаеп, кеткелдәп көлеп кенә җавап бирә инде үзебезгә. Рәмзия ханымны Камал театрында актриса булып эшләгән чорлардан ук беләбез. Без ул вакытта студентлар гына идек. Укудан соң спектакльләр карарга йөридек. Менә шул вакытлардан инде Рәмзия ханымны безне актриса икәнен инде белеп, аның уенына саклана идек. Бер сәхнәдә ул инде икеләтә бәхәт, рәхәт, шундый Камал Улпа театрда эшләгән актриса, аның мәктәбе дә икенчәйме, анарда нәрсәләр өйрәнәсең, аласың үзеңә. Шунык белән дә ул безгә бик кадерле, бик бәһале дип әйтәсем килә. Рәмзия Зирәк кызының уйнаган рольләре төрле булса да, тормышта ул бер төрле. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, ихлас, сабыр, кешелекле, ярдәмчел, көчле рухлы булу белән аерылып тора. Яраткан эшеннән, сәхнәдән аерылмый. Яшь вакытта үзенең укытучысы биргән киңәшне тотып, иҗат итүен дәвам итә. Уңышлар юлдаш булсын. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Кичә 9 февральдә халыкара стоматологлар көне билгеләп үтелде. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-тур эфиры Казан медицина университеты базасында квалификацияле кадрлар әзерләү һәм теш табибларының белемнәрен камилләштерүгә багышланды. Сөйләшүдә пандемия вакытында теш дәвалау, стоматология өлкәсендәге яңа фәнни казанышлар, алдынгы тәҗрибә белән уртаклашу өчен халыкара симпозиумнар оештыру мәсьәләләре дә кузгатылды. Студия кунагы Казан дәүләт медицина университетының стоматология факультеты деканы, медицина фәннәре докторы, Россия стоматологлары ассоциациясенең президент электы Ринат Сәлеев шулай ук тешләрне дәвалау һәм протез куюдагы актуаль мәсьәләләр буенча тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга ачыклык кертте. Ринат Әхмәдуллович, хәерле иртә. Сез җитәкләгән факультетта квалификацияле белгечләр әзерләү мөмкинлекләре нинди? Бүгенге көндә безнең Казан дәүләт медицина университетында 700-дән артык студент укый. Алар 41 регионнан килгәннәр, 18 чит илдән килгән студентлар да бар. Мөмкинлекләр бик зур. Безнең бүгенге көндә бөтен Россия буенча уникаль симуляцион стомат поликлиникабыз бар. Анда булачак табиблар үзләренең кул эш иткәннәрен өйрәнәләр, тешләрне дәвалыйлар, аларга җыйналар, шундук тешләргә протезлар да ясыйлар. Мөмкинлекләр бүгенге көндә бик зур. Үзебезнең галәми яңа әйбәт кенә кешеләрне карый торган стомат поликлиникабыз да бар. Анда да мөмкинлекләре студентларның өйрәнергә бар. Республикабызда теш дәвалауның торышын ничек бәялисез?
Бүгінгі күнде Татарстанда 1000-ге якын теш врачы эшли. Аларның күбесе әлбәттә Казанда, безнең зур шәһәрләрдә, Ярчаллыда, Әлмәттәдә бар. Район үзәкләрендә ул врачларның бераз әзрәктәдер инде ул. Мөмкинлекләр бик зур. Җиһазлары да әйбәт, материалларыбыз да әйбәт, технологияләр дә әйбәтләр. Шуңа күрә нигә дисәң, безнең белгечләр үзләре һәр вакытта укыйлар, конференцияләргә җырлыйлар, яңа методикаларны укып, аларны кешеләргә күрсәтеп, яңа ысуллар белән эш итәләр. Хосусый һәм дәүләт учреждениеләрендә теш дәвалауның сыйфаты ничегрәк? Күп табиблар дәүләт поликлиникасында, хосусый поликлиникаларда бер вакытта да эшли алалар. Алар берсеннән китеп, икенчесенә кереп, хул хезмәтне күрсәтәләр. Квалификациялар аларның бөтенесе бер дип уйлыйм. Мөмкинлекләре хосусый поликлиникаларда күбрәктер. Нигә дисәң, аларда материаллар әйбәтрәк булыр. Шуңа күрә бу хөкүмәт дәүләт учреждениеләрендә аларның түләмле хезмәт күрсәткәндә материаллары, җиһазлары шулай әйбәт. Нигә алардан аерылып юк дип уйлыйм үземчә. Ренат Ахмадулович, үзегезнең гыйльми эшчәнлек алып барырга вакыт каламы? Ул фән белән эшләгәндә без яңа технологияләрне өйрәнәбез, күбрәк литератураларны укыйбыз. Нигә дисәң, аны укымасаң, белмәсәң, яңа ачулар эшләп булмый, яңа фәннәрне эшләп тә булмый. Ул уңайсыз булса да, табиб аның белән шөгыль итәргә тиеш. Фән белән һәр вакытта дус булырга кирәк, алга барырга кирәк. Пандемия вакытында симпозиумнар оештыру, ил күләмендә гыйльми казанышларны, алдынгы тәҗрибәне уртаклашу мөмкинлекләре нинди? Конференцияләрне без туктатмадык. Россиянең стоматология оешмасы елына 1000-гә якын конференция үткәрә. Нигә дисәң, без аларны үткәрергә тиешбез, күргәзмәләрдә эшлибез. Табиблар белергә тиешләр, алар онлайн режимдә әйтәләр инде хәзер рус телендә әйткәндә интернет аша үткәреп була. Бүгенге көндә конференцияләрне без үзебездә барып катнашабыз, анда тукталмады. Әлбәттә, анда бу салымнардан саклануларны бөтен чырлары эшләренә эшкәртәләр. Шуңа күрә куркырга кирәкми, укулар дәвам итә, конференцияләрдә була, без артта калмыйбыз. Стоматологияны үстерүдә зур өлеш керткән галимнәр, тәҗрибәле белгечләрнең истәлеген мәңгеләштерүдә нәрсәләр эшләнә? Бу юнәлештә зур эш алып барабыз. Зиратларга барып, үзебезнең профессорларның каберләренә карыйбыз. Алар һәр вакытта булган конференцияләрдә алар турында сүз әйтәбез, статьялар язабыз. Нигә дисәң, тарихны белмәсәң, ул начар. Ул тарихсыз яшәү бик уңайсыз. Аларның белемнәре, аларга безне тәрбиялаган өчен аларга бик зур рәхмәт. Без аларны һәр вакытта истә тотарга тиешбез. Бу минем фикерем шундый. Без ул сорауларны үзебезнең Казан дәүләт медицина университетында күтәрәбез. Бу теш табибларына түгел, бүтән табибларга да караклы. Шуңа күрә атаклы безнең Казан шәһәрендә урамнар күренекле хирурглар белән, терапевтлар белән исемнәрендә уже аталган инде. Ул юнәлештә эш бара. Ренат Ахмадулович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт медицина университетының стоматология факультеты деканы, медицина фәннәре докторы, Россия стоматологлар ассоциациясының президент электы Ренат Сәлиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.